Чираттагы кытлау сәламебез зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хансевярова Рушания Нурали кызына юллана. Бүген аңа 65 яшь тула. Шушы күркәм юбилее белән ихластан аны кызы Зөлфия һәм кияве Фәргать, уллары Наил, килене Мәрьям, улы Ринат, килене Мәрьям, оныклары Мәрьям, Усман, Али, Мәдинә, Илнур, Амир, килене Нурия, уллары Али һәм Рамил кытлыйлар. Газиз кешебез безнең 65 ел элек олы бәхетебезгә дөньяга аваз салган. 1978 елны сөекле тормыш иптәше, кадерле әтиебез Хансевяров Юнус Нурали улын очратып, ап-пак шымыртлы май аенда матур гаилә коралар һәм 38 ел бәхетле гомер кичерәләр. 1979 елны аларның тормышларын бизәп кызлары Зөлфия тула. 1 елдан соң нәсел дәвамчылары, әткәебезнең олы шатлыгы уллары Наил да дөньяга аваз сала. Икенче уллары Ринат 3 елдан соң көтеп алынган төпчек булып килә. Шулай ишле гаиләдә алар бәхет кичереп, лаеклы килеш балаларын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгаралар. Әниебез кызганычка каршы инде 4 ел ялгыз канат кага. Әтиебез 2016 елның май аенда мәңгелеккә китеп барды. Аның ятар урыны Гөлбакча, керер урыны җәннәт булсын иде Раббым. Аның хакы Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез. Сине 65 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа изелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәебез белән 3 балагызны итәгатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Барыбызны да башлы күзле итеп олы тормышка бастырып, гаиләләребезне кырырга ярдәм иттегез. Син безгә төрле яктан да үрнәк. Гади тормышта да, хезмәт юлында да үзен тик камилләштереп яшәдең. Сине бар туганнар, дуслар да, күршеләр дә хөрмәт итә. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагаш. Безнең өчен бәхет син булгач. Юбилеең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч бар борчу, кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Рушания Нуралиевна, машаллах күз тимәсен. Бик тәүфыйклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине. Кичерче мине. Күкләрдән тамчылар тама, күз яшы ялтырый шәм яктысында. Юләр елларым исемә төшә, шу еллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа. Еш кына сине
Yukka burçıdım Eyken sözünü hiç dinlamadım Yukusuz tünler aşık göz yaşın Eneyin aşan min bir özgerdim Enkey eneyim varsa şün Kişirsin mine kişirşin mine Şeşek beylemin tutup kulaman Yürüyüp kaytam senin yanına Vakıtlar uzağış barısın anladım Enkey güngülün küp yaraladım Harcı ışığını min über idim Boşka rencitmem seni ben derim Enkey eneyim barısı şün Kişirsin mine kişirşin mine Şeşek beylemin tutup kulaman Yürüyüp kaytam senin yanına